Dostlar сәлам, мен Надир. Сіз үзебезнеке сәхифәсендә. Бүген без Казан халык сәнгате һөнәрләре техникумда. Һәм бүген мен калфак ясарга өйрәнәчәкмен. Без башлыйбыз. Киттек. Исәнмесез? Калфаклар монда ясыйлармы? Исәнмесез? Әйе. Без бүген калфак ясыйбызмы? Әйе, біз бүгін татар халқының милли баш киеме булган калфак ясап карарбыз. Калфак элек формасы буенча зуррак булган. Ул башның барлык өлешен дә томалап торган. Соңрак калфаклар кечерәйгән. Бүгенге көндә мондый калфаклар күбрәк сәхнәләрдә киелә. Бүген без синең белән шундый калфак ясап карарбыз. Калфакны элек кулдан теккәннәр һәм чигеп бизәгәннәр. Чигүнең дә төрле ысуллары бар. Әйтик, ушковая дигән ысулда лента берсе өстенә берсе куеп тегелә һәм бик матур бизәк барлыкка килә. Менә бу узырлар, алар кулдан ясаналармы? Калфакны төрле сәйләннәр, ташлар белән дә бизиләр. Андый калфаклар бик затлы күренә. Калфак ясау нәрсәдән башлана? Беренче эш итеп кагаздан илгә кисәбез. Мин аны алдан әзерләп куйдым. Калфакларны хәзер күбрәк бәрхет тукымадан ясыйлар. Ә калфакта булачак бизәкне алдан чигеп куябыз. Шушы бизәкле тукымага илгене куеп, акбур ярдәмендә сызып билгеләп чыгабыз. Мел, безнең мәктәптә шундый мел түгел иде. Бу чиракта без балавыз кулланабыз. Ник дигәндә, калфакны үтекләгәндә балавызның тукымада изе калмый, ә акбурның изен битерәсе авыррак. Калфакның арткы өлешен дә билгеләп чыгабыз. Монда иң мөһиме калфакның ал һәм арт ягын бутамаска. Хәзер контур буенча тигез итеп кисәбез. Бик мөһим нәрсә тукманы кискәндә өстәленә күтәрмәскә кирәк. Дуслар, беләсезме, кулга күтәреп кисәсе килә, ләкин шулай ярамый. Синең тегү машинасында тегеп караганың бармы? Менә хәзер тегеп карый аласың. Дуслар, мин моннан тегергә бик куркам, шуңа күрә бу этапны Адель апа үзе эшләр. Адель апа, хәзер инде ике өлешне татыштыргач, хәзер нишләргә кирәк? Хәзер калфакның әлеге сул ягын үтекләп алырга кирәк була. Шулай ук запаска калдырган өлешне дә бөкләп үтеклибез. Калфакның башка кия торган аскы өлешен нык булсын өчен фетр тукымасын куеп тегәбез. Бу мин үзем эшлим? Да. Аккуратненько. Менә ничек алып куярга? Ох, субханалла, ничек матур итеп килеп чыкты. Адель апа, матурмы? Надир, синең шундый әйбәт килеп чыга. Булдырасың. Ә хәзер калфакның һәр ягын тоташтырып тегеп чыгабыз. Адель апа, мин инде моны эшләй алмамын, наверное, мин инде бөтен әйбергә өйрәндем. Сез моны эшләсәгез яхшырак булыр иде. Ярар. Ә сез бу сәер эшкә каян өйрәндегез? Мин кечкенәдән тегәм. Бу эшкә әнием өйрәтте. Ә сез бармак анда калыр дип куркмыйсызмы? Юк, тегә ыстарасың ул. Хәзер энәләрне алабыз да яңадан үтеклибез. Аннары калфакның уң ягына әйләндерәбез. Һәм калфак әзер дисәк тә була. Шулай тиз. Субханалла, ничек матур итеп килеп чыкты. Менә бер өлешен безгә тегеп алырга кирәк. Аннары ас тукыманы урнаштырабыз. Монда барысын да кулдан тегеп чыгарга кирәк булачак. Моны инде мин тиз башкарырмын. Өйдә носки тегеп каларга бар. Калфакның баш әйләнәсе буйлап тегәбез. Тегелгән эзләре күренмәсен өчен кечкенә адымнар белән типшеп кенә чыгабыз.
да бик дыкка кылабыз акырсы. Аккуратней. Есть. Без инде бүтән процессны күрсәтмибез сезгә. Хәзер монтаж була. Менә ул монтажның магиясе. Башладым да бетердем. Сейчас, сели. Спасибо вам большое, что так быстро сделали. Бик качество, бик матур булган. Нет, что. Калфакның чукларын гына урнаштырасы калды. Буны ничек эшләргә? Шулай ук кулдан тегеп куябыз. Адель апа, бизәксез калфак ул инде калфак түгел. Менә бу бизәкләрне ничек ясыйлар? Бездә бизәкләр ике төрле ысул белән чигелә. Кулдан яисә автоматлаштырылган машинада чигәбез. Без беренче эш итеп бизәкнең эскизын языйбыз. Аннары аны машинага күчерәбез. Ә махсус машина бизәкне чигеп тә бирә. Күрәсезме, әнә бер урында тора. Ә чигү процессын мин контрольдә тотам. Кул белән йөртеп, бизәкне тукымага төшерәм. Бик зур сезгә рәхмәт, бу чыннан да бик авыр һәм четерекле эш. Бик зур сезгә рәхмәт, уңышлар сезгә. И вам большое спасибо, что вы Сезгә дә татар халык традицияларын үсеп килүче буынга күрсәткәнегез өчен рәхмәт. Милли һөнәрләрне сакларга һәм балаларга күрсәтергә, сөйләргә кирәк. Дуслар, бүген безнең шундый калфак килеп чыкты. Бик зур сезгә рәхмәт, калфакны ничек ясаганын да, ничек чиккәнен дә күрсәткәнегез өчен. Сиңа да бик зур рәхмәт. Калфакны ясарга бик тиз өйрәндек. Афәрин. Бик зур сезгә рәхмәт. Дуслар, үзебезнекен Татарстанда ясалган баш киемнәрен сайлагыз. Ә бу калфакны мин әниемә бүләк итәчәкмен.